Әниләрнең зур бәйрәме җитә. Нинди бәйрәм? Әниләр бәйрәме. Ел сайын шул матур бәйрәмгә бүләк итәбез гөлләр бәйләме. Балачага шыршу килеп күптән бүләкләрен әзерләп куйганнар. Газиз әниләрен сөендереп, бәйрәм көнне иртүк торганнар. Иң изге зат дөнья җир йөзендә безнең газиз, кадерле әниләр белеп яши исән чакта кадерен. Алар безгә рәхмәт диярләр. Күптән инде үзем әни булган, әни генә түгел, дәвәни. Әни дигән сүзне кабатласан, җаннан яраларын давалый. Кадерләгез, кадерлем дип дәшеп, йомшак кулларын үбеп алыгыз. Әниегезнең олы йөрәгенә бала анасы җылылык салыгыз. Их, әнием, бәгырем, исән булсам, бер дә җибәрмәс идем янымнан. Син күрмәдең оныкларны үзен, алар яралган синең каныңнан. Дәвам итеп, синең гомерне безгә бүләк итеп калдырган. Озынайтып безнең гомерләрне үз гомерен исеп салдырган. Автор Илнур Галимова.